Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштырам. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Ниләр турында зурлап язалар, ни дип борчылалар, нинди фикерләрне алга сөрәләр. Татар матбугатындагы язмалар турындагы сөйләшүне дәвам итик. Сары төскә сынлык бирүче Шәһри Казан газетасы укучыларның ушын алырга теләп инде. Беренче битенә апам суррогат ана була аласыңмы дигән баш исем урнаштырган. Чит ил сүзләрен бик үк аңлап бетермәгәннәр өчен бу җөмләнең татарчасында китерергә кирәктер. Ул булайрак яңгырый. Апам безгә бала табып бирә аласыңмы? Хәер, акча өчен чит ят кешеләргә бала табып бирү галәмәтләре турындагы кинолар күп чыкты сыңгараларда. Ә хәзер бу теманы Шәһри Казан газетасы шәйнәргә булган. Ике куш бит бу язмада кешегә бала табып бирүнең бөтен нечкәлекләрен кузгатканнар. Нәрсә дисең инде? Аллаһ кушмаган эштән башкасы да җитәрлек бит бу дөньяда. Әйе, кемдер балалы булу өчен миллионнар түли, ә кемдер табып үстергән газиз баласы махсус хәрби операциядә харап була. Тормышның ачысын, тешесен күп татыган Ленур Биктимиров турында укыгач, башка шундый фикер килә. Сабар районының Тимершек авылында туып үскән егетнең тормыш юлы безнең халыкның язмышындагы типик күренеш инде ул. Каты яраланып исән калган егет бүген дә табиблар рөхсәт бирсә, кабат шунда китәм дип тора. Монысы да тормышчын барлыгы. Татарстан башкаласы дөнья күләм спорт үзәгенә әверелде. Казанда үткән атнада БРИКС уеннары башланып китте. Атаран Татарстан газетасы бу вакыйганы беренче битеннән башлап биргән. Дөньяның 93 иленнән 5000гә якын спортчы ярыштыруның артында зур сәясәт ятканын яшереп торасы юк. Европа илләре һәм АКШ Россияны кысрыклауның барлык чараларын күреп яткан бер чорда, әлеге чылганыс буҗрасын менә шундый чаралар белән генә изеп буласын күбебез аңлыйдыр. Алдагысын Аллаһ белә. Киләсе елның февралендән эшләүче пенсионерларның пенсиясе индексацияләнәчәк. Минималь хезмәт хакы күләме 22 000 сум тәшкил итәчәк. Кыскасы, миллионлаган Россия гражданыны матди яктан үзен яхшырак хис итә башларга тиеш. Владимир Путин бу уңайдан ресурслар бар, ягъни хөкүмәт акча эзләп интекмәячәк ди. Ватан Татарстан газетасы бу шатлыклы хәбәрләр артында нәрсә ятуы турындагы тәфсилле язма бастырган. Аның авторы журналист, сәяси күзәтүче Рәшит Фатхрахманов. Аның фаразлары моңарчы 90% белән чынга ашып килә иде. Акча яңгыры яуганда дигәне дә шундыйлардан дип уйларга кирәк. Ахыры хәерле булсын. Быел Россиядә кышлау чорында бал кортларының яртысы һәлак булган. Бу 3 миллион баш умартаның миллион ярымы дигән сүз. Татарстанда да хәлләр шул чамарак. Газета журналисты моның сәбәпләрен ачыклаган, бу афәтнең безгә ничек тәэсир итәчәклеген фаразлаган. Әйе, безнең бүген уңыш арттырабыз дип көчле химикатлар куллануга бал кортлары чыдамый. Ә шул җирлектә яшәп, шундый икмәкне ашарга мәҗбүр булган халык күпме чыдар икән дигән фикер килә язманы укыганда. Монда инде быел бал кыйбат булыр дигән нәтиҗә бик кичкенә проблемага әверелә. Кичә халкыбызның асыл затларыннан берсе Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Республика рәисе каршындагы Телләр комиссиясе рәисе Марат Гытыфулы Әхмәтовның туган көне иде. Ватан Татарстан газетасы шул уңайдан аның турындагы замандашларының портретын биргән. Эш күрсәткән ирене ил онытмас дигән шагыйрь сүзләренә кушылып, һәр кайсыбызга да үз арабызда милләтпәрвәрләрне зурлап, хәл кадәри үзебездән шул эшкә өлеш кертеп яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.